Түбән табын җирлеге иң зур һәм матур табигатьле авыл җирлекләренең берсе. Җирлеккә югары табын, түбән табын, Тегермәнлек, Тамян, Тугаш, Креп, Краснояр авыллары керә. Җирлек күпләп мал тотучылар да исәбендә. Дәүләт программалары белән кулланучылар саны да җирлектә артып килә. Бүтән калган авылларда да 1000 сум күләмендә җирәсәм акча җыябыз идек. Бүгенге көндә акча җыю бара. Җирлектә 2 крестьян фермер хуҗалыгы да эшләп килә. Бүгенге көндә халыкка 4 ФАП, почта бүлеге, 2 кибет, 3 мәчет, 2 китапханә, 2 авыл мәдәният йорты, 1 авыл клубы хезмәт күрсәтә. Соңгы елда демографик үсешкә килгәндә Түбән табын җирлегендә халык санының кимүе күзәтелә. Тугышлар саны аз булуда, яшәү урынын алыштыручыларның күп булуда моңа сәбәп булып торадыр. Тегермәнлек авылында гомер итүче мәгариф ветераны Гөлфия Мөхәммәтгәрәева мәктәп укыту өлкәсенә кагылышлы кайбер мәсьәләләргә аерым тукталып үтте. Ничек мин әйтәм, кем уйлап чыгарды, кем башлап җибәрде микән? Үзенең авылында мәктәп була торып, балаларны үстимгә йөртүне. Менә бит шушында мәктәп булмаса бер хәл иде. Мәктәбең эшләп тора гөрләп, югары белемле укытучылар укытып тора. Мәктәпләр җылы, чиста. Балаларны тутабыз да автобуска утыртып мәктәпкә чыгарып җибәрәбез. Җыенда укучыларга мәктәп автобусын көткәндә Тегермәнлек авылында ашыклану өчен тукталыш кирәклеген дә кабыргасы белән куйды апа-абыйлар. Бу мәсьәлә тиз арада хәл ителәчәк дигән җавап ишетеп кайттык. Тегермәнлек авылына остановка кирәк, балаларга ашыкланып тору өчен. Шул хәл ителсә бик яхшы булыр иде. Шул ук көнне җыен Баланлы авыл җирлегендә дә узды. Җирлеккә кергән 3 авылда 664 кеше яши. Җирлекнең басу кырларында Намус агрофермасы эшләп килә. Сезонлы эштә биредә 10 кеше хезмәт куя. 2020 елда инде без халык белән киңәшеп, үзара салым акчалары белән Шуганканың яшьләр урамына юл салырга ниятлибез. Шия түбәдә су белән тәэмин ителеш әле бик яхшы түгел, су юлларын алыштырасы бар. Баланы төбе гомуми белем бирү мәктәбендә 25 бала, Шуганка башлангыч мәктәбендә 7 укучы белем ала. Мәктәп бинасында почта, китапханә, медпункт, клуб урнашкан. Баланкай, Каянкай балалар бакчаларына 14 сабый йөри. Безгә шушындай зур район җитәкчеләре Иптәш Муллин шушында кичек авылга килеп, шушындай халыкны җыеп, үзенең мәрхәмәтле сүзләрен сөйләгән өчен барысы өчен дә зур рәхмәт. Җирлек бюджеты салымнардан формалаша. 2 урамда искереп беткән су торбалары алыштырылган, Баланлы авылында һич кайчан су кермәгән урамга да су кертә алганнар. 1100 метр гравий юл яңадан эшләнеп җәелгән. Километр ярым асфальт юлга чокы ремонты кергән. Җирлектәге юллар кышын җәен игътибар үзәгендә тора. Халыкның яшәеше көннән-көн үзгәрә. Алга таба без менә Татарстанның 100 еллыгын, 75 еллыгын каршыларга әзерләнәбез. Безнең бабаларыбыз тудырган мөмкинчелекләрне без дәвам итүче бун. Без һәр вакыт өметләнеп яшибез. Өметләребез һәр вакыт аклансын. Җыен күңелле ноталарда тәмамланды. Озак еллар Баланлы авылының ветераннар советы рәисе булып эшләгән Гәрәева Гөлүсә Фаил кызына район ветераннар советының мактау грамотасы һәм истәлекле бүләк тапшырылды. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.